Лилияләр тандемының икенчесе Лилия Гыймадинова Казанда кызу эшләр алып бара. Гыймадинова күптән түгел генә "Тешләрем" җырына клип төшергән. Җырчы Instagram аккаунтына әлеге җырның көен әтием язды дип, клип төшергән вакыттан фото керткән. Лилиянең үзе белән аралашкач, аның әтисе Мөнир Ситдиков үзешчән композитор икәнен белдек. Әтием белеме буенча хор дирижеры, ләкин ул бүгенге көндә башка өлкәдә хезмәт куя. Аның 10-га якын җыры бар, дип уртаклашты Лилия. Җырчы "Тешләрем" җыры өстендә бик каты эшли икән. Булачак концертларыбызда төп чыгышларымның берсе ул булачак, ди Лилия. Әтием үзенең җырын миңа бүләк иткәч, мин бик шатландым. Шул ук вакытта дулкынландым да, дип тә өстәде Лилия. Йөрәк юлга чыгу һәм көчле ярату җаннарыма бирә зур шатлык. Үткәннәрне уйлап һәм шигырьләр юллап үтәр микән минем дә картлык. Ерак юлга чыгам синең яныңа.